Hayırlı kеш, efirde yanılıqlar, studiyada min Rimma Avzalova bugünkü шығарылышта. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне мемориаль комплексда Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алдылар. Сакланганны саклар, иминлекне тәэмин итү өчен кагыйдәләрне белергә кирәк. Мөслимлеләр табигать сагында Эколидер Республика бәйгесе җиңүчеләре бүләкләнде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне сугышчан һәм хезмәтдан мемориал комплексында бүген Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны искә алдылар. Әлеге чарада район башлыгы Альберт Хужин, оешма предприятие җитәкчеләре, ветераннар катнашты. Моннан 81 ел элек 1941 елның 22 июнь көнендә 12 сәгать 15 минутта СССРга фашист Германиясының һөҗүм итүе турында ил хакимиятенең СССР гражданнарына мөрәҗәгате эфирдан яңгырый. Фашист илбасарларының бәреп керүе турында хәбәрнән соң тарихта иң куркыныч һәм кан куйгыч сугыш башлана. Бу афәт һәрбер йортның ишеген шакый. 1941 елда куркыныч көннән ерагая барган сайын бу көннең кадере, бу көннең кадерлелеге тагын да ныграк арта бара. Шуннан да илебез бүгендә шушындый куркыныч килгән ел, әле бүген дә безнең әти бабаларыбыз, әби әниләребез күңелендә саклана. Бу Бөек Ватан сугышын инде без китаплардан карап кына беләбез, әби бабаларыбыздан ишетеп беләбез. Шуннан да бик куркыныч киноларын карасаң да дөньяларыбыз тыныч, күкләребез имен булсын, бүтән сугышлар кабатланмасын. Бу көн яукырында ятып калган, хәбәрсез югалган, ачлыктан һәлак булганнарны искә алу көне дә. 1418 көн һәм төн дәвам иткән кан куйгыч сугышта СССР 27 миллион кешесен югалта. Беркем дә бер нәрсә дә онытылмады. Бу сүзләр үзенең әһәмиятен бүген дә югалтмый. Күкләребез аяз һәм илкеннәребез имен булсын. Ватанны саклаучылар батырларга мәңгелек дан. Митингта район башлыгы Альберт Хужин, Мөслим һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссар Дашгын Гасанов чыгышлары тыңланды. Халык язучысы Фуат Садриев сүзләре белән әйтсәк, Бөек Ватан сугышы китергән михнәтне, бизмәннәр белән генә үлчәп булмаган авырлыкны сугыш чоры китаплары күтәргән. Бөек Ватан сугышы барлык кешегә кагыла. Мәсәлән, безнең үзебезгә, минем әткәем Шайханур улы Галим Бурданов сугышта катнашкан. Исән кайтып, яңадан вафат булды. Алар 4 малай үскәннәр. Шушы 4 малайның икесе сугыш кырында ятып калган. Сугышлар булмасын иде. Һәр елда 22 июнь искә алына. Сугыш булмаган гаиләләр, сугышта катнашмаган гаиләләр юктыр ул. Сугышта һәлак булган. Яңадан сугышлар булмасын иде. Митингка җыелучылар һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Чара ахырында мәңгелек ут янындагы һәйкәлләргә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүген кичке 8-дә мемориаль комплекста хәтер шәме акциясе үтә. Ул Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә шәмнәр кабызудан гыйбарәт. Барыгызны да әлеге чарада катнашырга чакырабыз. Дәвам итәбез. Сугыш афәте турында сандык төпләрендә сакланучы солдат хатлары да сөйли. Аларда күңел түрендәге тирән кичерешләр урын алган. Еллар үтсә дә хатларның кыйммәте югалмый. Аларда кеше язмышлары, ил тормышлар урын алган. Туган якны өйрәнү музеенда сакланучы солдат хатлары турында алдагы сюжетта. Мөслим туган якны өйрәнү музеена Симәк авылында яшәүче Иклима апа Сәлимова әнисе сандыгында сакланган солдат хатларын тапшырган. Хатларның авторы Иске Сәйит авылында яшәгән Хайдархан Хайретдинов. Ул 1943 елның гыйнварында сугышка алынган. Шул ук елның август айында хәбәрсез югалган. Аның Ростов өлкәсендә җирләнүе берничә ел элек кенә ачыкланган. Бу хатларында ул искитмәле туган ягын сагынуы, бүтән туганнарына сәламнәр әйтеп, шундый матур шигырь юллары белән, шундый матур каллиграфия белән язылган хатлар бу. Без бу хатларны кулланабыз балалар белән музей дәресләрендә. Һәм Иске Сәйит авылының матурлыгын, табигатын чагылдырган сүзләре дә бик күп инде бу хатларында, шушы табигатны яратуы да күренә. Сез ки бүген илдә яшәүче кадерледән кадерле әниемә. Без ки армия сафларында хезмәт итүче улың Хайдардан бик сагынып, бик күп сәламнәр озатам. Шулай ук туганнарым Хайдар Галигә, Гайнел Гыйлемгә, Мәрзиягә, Мөслимәгә, абыйгыз, туганыгыз Хайдардан күп сәлам. Туганнарыма, кардәшләремә аермыйча күп сәлам. Ярый. Сәлам тәмам, сүзгә күчәм.
Ярый туганнарым, сезнең 24 июльдә салган хатыгызны 7 августта алган идем. Хат сала алмаган идем. Бүген сезгә хат салам. Әнкәй, яңгыр көнне хат яздым дигән идең. Аны алып укыдым, карточка төштем. Тагын киткәнче алып булыр микән? Белмим. Иртәгә 12 август көнне сәгать 6-да Ижевск лагереннән чыгып китәбез фронтка. Янәдән хат салырга туры киләчәк. Хуш. Сау бәхетле булыгыз. Фронт хатлары орудиялар тавышы астында яисә кыска гына тынлык вакытында язылган. Вакыт үтү белән уңып һәм саргаеп беткән солдат хатлары. Дәһшәтле елларның кырыс истәлеген саклаган бәяләп бетергесез документлар. Biz аларны һәрберсендә саклыйбыз. Менә шушындай яхшы конвертларга тыгып, аларның һәрберсенең саны бар. Без аларның интернетка керә алар һәрберсендә. Менә шулай итеп алар саклана. Һәм инде безгә музейга алып килеп бирсәләр, без бик рәхмәтле булыр идек. Солдат хатлары Бөек Ватан сугышы ел язмасының үзенчәлекле беренчел чыганаклары. Һәр хатта ил тарихы, ватанга булган мәхәббәт, тыныч, бәхетле киләчәккә ышаныч барысыннан да көчле булып, бөек җиңүгә китерде. Мул, матур тормышның кадерен белеп яшәргә язсын, үткәннәр онытылмасын. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә тыныч тормыш хөкем сөрә, әмма вакытсыз үзелгән кеше гомерләре фаҗигаләр турында сөйли. Ел башыннан 6 юл транспорт һәлакәте булган, аларда 3 кеше һәлак булган, 7 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Юл кагыйдәләрен төгәл үтәмибез. Җирлегебездә бер артлы булган авариялар шул хакта сөйли. Юл хәрәкәте миллиге комиссиясе утырышында сүз Иске Карамалы авыл җирлегендәге һәлакәт турында барды. Кешке сәгать 9 тулганда Иске Карамалы, Яңа Карамалы авыллары арасында Hyundai Solaris машинасы юл тизлеген арттырып юл читенә төшеп тәгәри. Авария нәтиҗәсендә җиңел машина 4 мәртәбә әйләнә. Пассажир 72 яшьлек ир-ат авария урынында вафат була. Безнең быелгысы җәйге вакытлар бик аяныч хәлләр белән башланып китте. Бүгенге көндә уже 2 юл һәлакәт теркәлде. Үлем очраклары белән берсе Әлмәт Чаллы кешесе булса, машина төшләр, бусында Туймазы шәһәр кешесе безнең юлларның сөйлешүн белеп бетермәүләридер дип әйтергә кирәк. Бу эш буенча тикшерү эше бара. 11 июнь көнне булган юл транспорт һәлакәте якыннарын югалтканнар өчен беркайчан да онытылмас. Әлмәт шәһәреннән авылга Сабан туйга дип кайткан 3нче сыйныф укучысы өчен бу бәйрәм соңгысы булды. Мөслим Иске Сәет юлында Volkswagen төп юлдан баручы Kia машинасына юл бирмәү нәтиҗәсендә җиңел машиналар капма-каршы килеп бәрелешә. Көчле бәрелү нәтиҗәсендә 9 яшьлек кызның гомере өзелә. Баланың әнисе 43 яшьлек хатын-кыз алган тән җәрәхәтләреннән аңына да килә алмыйча Чаллы шәһәре хастаханәсенең реанимация бүлегендә җан бирә. Күп кенә юлда йөрүче шоферларыбыз, водительләребез юл йөрү кагыйдәләрен үтә бетермиләр, юлда торган знакларны карап бетермиләр. Шул сәбәпле инде быелгы елда районыбыз җирлегендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучылар күбәйде. Ләкин ни генә булмасын, район җирлегебездә бу юнәлештә без эшне алып барабыз. Юллардагы иминлек актуальлыгын югалтмый торган мәсьәлә. Юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе утырышында укучыларның җәйге юлы хәвеф хәтәрсез узсын өчен әтиәниләрнең дә балаларына игътибарлырак булырга кирәклеге искәртелде. Балаларга мотоциклга утыру катгый тыела дип уйлыйм инде мин. Әтиәниләр тарафыннан да шушы таләп җиткерелсә иде һәм үтәлсә иде. Җирлегебездә булган укучы белән бәйле юл транспорт хәлакәте күп әти-әниләргә сабак булмаган кебек тоела миңа. Менә шуңа күрә һәрбер әти-әни уйланса иде, балаларның киләчәге безнең кулларда. Юл хаталарны кичерми, башкалар ялгышы сабак булсын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Иминлек темасын дәвам итеп, җәйге чор балалар өчен иң рәхәт вакыт. Шул ук вакытта җәй ата-аналар өчен борчу мәшәкатьләр дә тудыра. Әти-әни эштә булганда бала имгәнмәсен, хәвеф-хәтәр тумасын дип борчылучылар күптер. Әмма балаларга чикләүләр куеп, аларны өйдә бикләп тотып та булмый. Иминлек кагыйдәләрен балаларга өлкәннәр аңлатырга тиеш. Теманы Ләйсән Сабирова дәвам итә. Район үзәгендә уен спорт мәйданчыклары җитәрлек, күңелеңә хуш килгәнен сайларга була. Без күп фатирлы йортлар ишек алдында урнашкан берничә шундый уен мәйданчыгында булып кайттык. Балаларны сораштырдык. Куркынычсызлык кагыйдәләрен беләбез. Мәйданчыкта гына уйныйбыз, юлга чыкмыйбыз диләр. Без көне буена догонялки, стоп земля, качышлы уйныйбыз. Иртәннән үк кичкә хәтле без урамда.
Bütün балалар да велосипедта йөрергә ярата, әмма барысы да юл транспорт кагыйдәләрен белеп бетерми. Район урамнарында юлны велосипедка утырган килеш кисүчеләр күп очрый. Ә кагыйдә буенча юлны кисү алдыннан иң элек велосипедтан төшәргә кирәк. Велосипедчылар җәяү йөрүчеләргә кымаучауламаска, машиналарга авария куркынычы тудырмаска тиеш. Отпускларда машиналар саны күпкә арта, күп тапкырлар. Балалар каникулга кайталар, шәһәр балалары. Балалардан сорыйсы килә инде иң беренче чиратта юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә. Бу велосипедмы, самокатмы, мопед, скутерлармы барсы өчен дә җаваплыкны тоеп йөрергә кирәк. Әтиәннәр дә белеп торсыннар иде. Алар балалар өчен җаваплы һәм шул вакытта балаларның юл йөрү кагыйдәләрен бозган чакта да алар җаваплылар. Балаларга велосипед, самокат, роликларда йөрү кагыйдәләрен җентекләп аңлатырга, җәрәхәтләнүдән саклаучы экипировка белән тәэмин итү мөһим. Мин самокатта йөрергә яратам, минем әниләр һәм укытучылар өйрәтәләр самокатта кайдан йөрергә. Юлдан чыкканда пешеходный переходтан йөрергә кушалар һәм юлдан йөрергә кушмыйлар, тротуарлардан йөрергә кушалар. Шырпы уенчык түгел икәнен барыбыз да белә. Көннәр коры торганда урманнарда янгын чыгару куркынычы бар. Өйдә исә электр җайланмаларына карата игътибарлы булырга, төнлә телефонны зарядкада калдырмаска куша янгын сүндерүчеләр. Су коенуда махсус билгеләнгән урында гына рөхсәт ителә һәм су керүче бала һәр вакыт зурлар күзәтү астында булырга тиеш. Янгынның сәбәбе безнең бүгенге көндә Мөслим районында күпчелек электропроводкадан чыга. 2021 елны bir янгын булды. Бала йоклар алдыннан үзенең сотовый телефонын зарядкага куеп, наушникны колагына тагып, музыка тыңлап йокларга китә. Һәм шул вакытта телефон кызып янгын чыга. И шушы бала безнең вафат була. Алда әле 2 айдан артык җәйге каникуллар көтә. Балаларга имин яллар тәэмин итү без өлкәннәрнең бурычы. Лейсан Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Дөньядагы вазгыять җитештерүчеләр өчен яңа таләп куйды. Продукция җитештерү өчен шималның да Россиянеке булуы шарт. Импорт киң таралган чорда мәсьәлә шактый кискенләшә кебек. Авыл хуҗалыгы техникасы җитештерүче Агромастер компаниясендә мәсьәлә ничек хәл ителә? Проблемалар юкмы? Шул хакта Гөлназ Җәлилова әзерләгән сюжетта. Россиянең авыл хуҗалыгы машиналары җитештерүче предприятиеләре арасында Агромастер компаниясе беренче бишлеккә керә. Алдан алып куелган материаллар һәм Россия шималы хисабына алар җитештерү күләмендә арттыра алды. Бүгенге көндә инде 95%-ка хәзер үзебезнең әйберләргә күчте, Россияларны запчастларны һәм күп әйберне локализация дибез, күп әйберләрне үзендә эшли башлады. 2022 елда былтыр белән чагыштырганда да ул 30%-ка үзенең җитештерүен арттырды. Көненә 6 агрегат чыгаралар, шуңа күрә кешеләрне бернинди кыскарту да юк, зарплатлар вакытында түләнелә, налоглар түләнелә. Импорт детальләрне алыштыруга агромастерлар бик күпкә алдан керештеләр. Компанияның җитештерү куәте районыбыз кунагы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттаховта да зур кызыксыну уятты. Мәсәлән, бу гидравлик цилиндр элек Латвиядән кайтартылган булса, сентябрь аеннан ул инде агромастерның үзендә җитештерелә. Көн сайын 20 цилиндр ясыйлар биредә. Ул чәчү агрегатлары җир эшкәртү техникасының алыштыргысыз детале. Биредә җитештерелүче подшипниклар корпусы Сербиянекеннән ныклырак та булып чыккан. Импортозамещение бит алтыга бүген алдыңда, бүген Кытай конфетин, урыс конфетин алыштырдың дигән сүз түгел. Без моның белән бүген кичә бүген генә заниматься итмибез. Без моның белән инде әйтеп торам, бер 10 ел инде көн сайын планомерно заниматься итәбез. И шуңа безнең бүген заказ да кимемәде. Шуңа безнең бүген бәя дә бар, безнең потребитель дә бар. Тиздән Агромастерның Испания детальләрен алыштырырлык эш үзелләре җитештерүче цехы ачылачак. Моның өчен алар 45 миллион сумлык станоклар сатып алганнар. Бу 30дан артык кешенең яңа эш урыны булачак дигән сүз. Римма Авзалова, Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.
Республикада 7-нче ел рәттән экояз акциясы үткәрелә. Ул санитар-эпидемиологик 2 айлык белән параллель рәвештә бара. Акциянең максаты табигатьне саклау өченлегенә җәлеп итү, иң яхшы инициативаларны ачыклау һәм активистларны бүләкләү. Узган атнада безнең районда әлеге акциядә җиңүчеләр бүләкләнде. Эко-яз акциясының үз номинацияләрендә җиңүчеләр итеп районның Лейсән балалар бакчасы, Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе, Төзекләндерү һәм яшелләндерү муниципаль унитар предприятиесе танылды. Җиңүчеләрне Татарстан Республикасы экология һәм су байлыклары министрлыгының Акбуе территориаль идарәсе җитәкчесе Хәлил Мөстәкыймов һәм район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләде. Акция нәтиҗәләре буенча кооператив урамындагы 227-нче йорт ишегалды иң яхшы ишегалды дип игълан ителде. Шушы ишегалдында чәчәк утыртып, аны яшелләндерүче Фирая апа һәм Ноэль абый Даминовлар иң яхшы гаилә. Даминовлар инде 6 елдан артык үз ишегалларын шул чәчәккә күмә. Быел гына бакчадагы кое эштән чыгу сәбәпле чәчәкләр утыртмый калганнар. Ә шулай да әлеге йорт ишегалды бүген дә гүл бакчага тиң. Монда барак иде, элек, шуплык иде. Решили biraz ağaç tutumuna bulmadı, gittik akın çiçekler. Ana şu nilerini развивать, bana rombikler, taşlar getirip nitep bizga gülşatlık bulaşkaydı. Şu nilerine çiçekler apaytaydı. Uzun bir süstüremiz çiçekleri de şaşıp pışmayı rasada. Şundan çağırıp oturtaydık şöyle ettirip. Лейсән балалар бакчасы юкка гына иң яхшысы дип табылмады. Биредә балаларны экологик яктан тәрбиялиләр һәм иң кечкенәләрне дә табигать белән якыннан таныштыралар. Бакчада балаларда табигатькә карата мәхәббәт, сакчыл караш тәрбияләнә. Балалар табигатьтә үз-үзеңне дөрес тоту, җир суны пычратмау, яшеллекне һәм җан ияләрен саклау кирәклегенә төшенәләр. Эко-яз конкурсында җиңеп чыккан өчен балалар бакчасына диплом һәм бумбокс, ягъни күчермәле музыкаль колонка тапшырылды. Экология Лейсән балалар бакчасының төп юнәлеше. Биредә кышкы бакчада гөлләр үстерәләр, аларга су сибәләр. Яз көне ишек алдындагы түтәлгә яшелчәләрдә утыртып карыйлар. Сабыйларның сөйләм телендә экология темасына таянып үстерәләр. Агач үсемлекләрне өйрәнеп, алар сүз байлыгын киңәйтә. Гербарийлар җыйдык без, төрле үсемлекләрне туплап, киптереп аларны барладык. Һәм инде төрле үзебездә үскән инде басуларда үскән бөртекләрне җыеп, алардан да гербарийлар төзедек. Экология министрлыгы мондый бәйгеләрне даими оештыра. Ел ахырында эко-лидер конкурсында да җиңүчеләр билгеләнәчәк. Оештыручылар райондашларыбызны әлеге бәйгедә актив катнашырга чакыра. Лейсән Сабирова, Динар Нуриддинов, Мөслим телевидениесе. Демография милли проекты кысаларында Мөслим авылларында күчмә мобиль поликлиника эшли. Беренче юннән Иске Карамалы авылында махсус җиһазландырылган автомашинада авыл халкын бер атна дәвамында тар профильле белгечләр кабул итте. Атна башында күчмә поликлиника Михайловка һәм җирлеккә якын авылларда яшәүчеләрне кабул итә башлады. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева. Йорчалы шәһәренең 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары мобиль поликлиникага халыкның теләп килүләрен билгеләп үтте. Тикшерү вакытында күп кешеләр шикәр авыру, йөрәк кан тамырлары авырулары булуы ачыкланган. Мобильный поликлиника кешеләргә бик кирәкле үзгәреш. Чөнки пациентлар алар больницага барырга, яшьләре олы, хәрәкәтләрне авыр, шул яктан мобильная поликлиника файдалы дип мин саныйм. Основная цель реализации этой программы – это улучшение доступности оказания медицинской помощи. Поэтому такие мероприятия наши жители нашего района ждут. И я думаю, и в дальнейшем эта программа будет существовать в нашей республике, в том числе будет соответствующий выезд в наш район. Күчмә мобиль поликлиника комплексы заманча медицина аппаратурасы белән җиһазландырылган. Әлеге автомашинада хезмәт күрсәтүче табиблар белән авыл халкы рәхәтләнеп русча да, соф татар телендә дә аралашты. Авыл өчен мондый күчмә поликлиникалар бик кирәк. Ни өчен? Чөнки авыл кешесе ул әле үзенең хуҗалыгыннан тиз генә чыгып китә алмый. Ул әле авырса да, авыл кешесе авырса да, әле үтәр әле дип йөри. Күчмә поликлиника килү безнең авыл халкына бик уңайлы. Бигрәк тә безнең ише өлкән кешеләргә, кемнең транспорты булмаган кешеләргә бик уңайлы, бик зур рәхмәт аларга. Для нас то, что приехало в наше село мобильная поликлиника, очень даже хорошо. Жители не могут, которые ходить, ездить на дальние расстояния. Для них это
хорошо, на своих машинах мы будем возить, привозить, кто не может. Сегодня с утра большое количество жителей из ближайших населений было много. Холыкны керекле документлар белән мобиль поликлиникага китерүне Михайловка фельдшер акушерлык пункты мөдире Гөлшат Гайсин оештырган. Мобиль поликлиникада регистратура, лаборатория, диагностика, терапевт, эндокринолог, офтальмолог, невролог, гинеколог, уролог бүлмәләре бар. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Ирек Хамадишинны күпләр косчылык белән шөгыльләнүче фермер буларак белә. Кос фермасы икътисади яктан отышлы, әмма бизнестан тыш һәр кешенең яраткан шөгыле дә булырга тиеш. Ирек Хамадишин Боектагы шәхси хуҗалыгында фазаннар һәм тавис кошлар, павлиннар үстерә. Әлеге кошлар белән безнең коллегаларыбыздан танышып кайтты. Фазаннарның кайбер тукымнарын махсус ит ризыгы өчен үрчетәләр. Хамадишиннарның шәхси хуҗалыгында исә аларның декоратив төрләре генә яши. Биредә фазаннарның берничә türе бар. Көмеш фазан, алтын фазан, лимон фазаны, король фазаннары. Һәр тукым үзенчәлекле, күз явын алырлык матур. Әмма бу кыргый кошларның холыклары агрессив була. Читлекне ачсаң шундук очып китәләр икән. Казда матур, но фазаннар инде икенче төрле матур. Алар мини прихотливый дип әйтәләр бит инде. Аларга әзрәк ашарга кирәк, карарга минимум нәе кирәк, хезмәт кирәк инде. Фазаннарның хәзер шиби чыгара торган вакыты. Һәр пишмакта диярлек ана фазан утыра. Шибиләр 25-30 көн эчендә чыга. Фазаннарның йомыркаларын теләсә кая салып калдыру гадәте бар. Хуҗалар аларны җыеп алып, инкубаторга урнаштыра. Хуҗалыкта тавис, ягъни павлиннар да яши. Аларны фазаннар белән бер юлы Башкортстаннан алып кайткан булганнар. Тависларны матур койрыгыннан таныйбыз. Әмма матур койрык ата тависларга гына хас. Алар койрык белән ана кошларның игътибарын җәлеп итә. Ләкин тавис койрыгын 3 яшь тулгач кына җәя. Хуҗалыкта әле төрле төсләрдәге мандарин үрдәген дә күрергә була. Ул бер үзе калган, чөнки ана үрдәк чыгып качкан. Хәзер аңа иптәшкә икенче ана үрдәк алып кайтырга кирәк. Аннары биредә тукымлы тавыклар, халмагор тукымлы кыйбатлы казлар да бар. Булар пародисти, шушылардан кушып бүтән пародилар чыгаралар. Аның үз сатып алу да халкыда кыйбат. Казларның, мондый халмагорларның. Булар матурак бит инде. Хамадишиннар декоратив кошларны күңел өчен, шөгыль буларак кына асрый. Күпләп чыккан фазан кошчыкларын дус ишләренә таратып бетергәннәр. Алар хисабына керем алу күздә тотылмый. Лейсан Сабирова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, Мирим Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә, бездән аерылмагыз. Elhamdülillah, as-salatu was-salamu ala Rasulillah, terbiye derslerin devam etəbiz. Elhamdülillah, Allah subhanahu ve teala her barşalarımızga da bu dünyada gaileli bulurga, eti, eni bulurga, yaki bala bulurga nasip eyledi. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etilerge karata, hem enilerge karata bik de mühim bulgan, əhamiyetli bulgan hadislerin eytip kaldırdı. Hem şularının birisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eytti, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi dedi.
Әтиләргә карата мөрәҗәгать итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, дөреслекдә сез көтүчеләр диде. Һәм сез үзегезнең көтүегез өчен җавап бирерсез диде. Һәм дөрестән дә Аллаһ субханаһу ва тааля безләрне әти яки бабай кылды икән, без үзебезнең гаиләбез өчен, үзебезнең хәләл җефетебез һәм бигрәк тә балалар өчен җаваплы. Нәрсә бирәбез без аларга? Нинди тәрбия җиткезәбез? Нинди мөгамәлә күрсәтәбез? Ничек алар белән әңгәмә карабыз, сөйләшәбез, аралашабыз? Алар барысында сеңдерә, күрә, аңлый һәм шуның белән яшәргә тырыша. Һәм икенче өлешендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте, ул инде хатын-кызларга кагылышлы, һәм инде әйтте: "Вал мар'ату ра'iятун фи бейтиһа" диде. Ә хатын-кыз, ул да исә хәләл җефет, үзенең өендә җаваплы һәм өйне алып баручы дип Пәйгамбәрбез җиткезде. Һәм нәрсәне аңлатасың бу? Ул да әни кеше инде шул кайсысы идәге булган матурлык, ямьлелек, идәге булган халат, мәгишәт өчен җаваплы һәм җавап бирүче кем? Безнең хатыннарыбыз, ул да исә хатын-кызлар дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә җиткезде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тааля безләрне әти кылган икән. Аллаһ Раббыбыз безне әни иттереп кылган икән. Бу Аллаһның зур бүләге икәнлеген танып, аңлап, һәм икенче яктан бу Раббыбызның әманәт икәнлеген аңлап яшәргә Аллаһ тәр насыйп итсен. Безнең балаларыбызга тиешенчә тәрбия биреп, безнең балабызның ни белән һәм нәрсә белән шөгыльләнгәнен, нинди гамәлләр кылганын, нинди максатлар куйганын һәм нинди киләчәктә һөнәр сайлавын без кайгыргытырга тиешбез. Мәктәпне биткәннән соң түгел, уку йортын тамамлаганнан соң түгел, ә инде менә кичкенә вакыттан ук. Кичкенә вакыттан ук аның нәрсәгә ул карый, нәрсә белән шөгыльләнергә ул ярата, нинди һөнәр анарга ошый, яки нинди спорт белән ул шөгыльләнергә тели. Шунарга басым ясап, шунарга әһәмият биреп, инде киләчәк планнарыбызны кичкенә вакыттан ук балабызны күреп, планнарны, максатларны куйып яшәргә Аллаһ тәр насыйп итсен. Һәм инде һәр барчаларыбызга да Аллаһ Тәала үзебезнең балаларыбызны, һәм хатыннарыбызны, һәм гомумән гаиләбез өчен без җавап бирәчәк икәнлегебезне онытмыйча, аларны кайгыртып, үстереп, уйлап, дөрес максатлар куйып яшәргә Аллаһ Тәала һәр барчаларыбызга да насыйп эйләсен. Субханакаллаһумма бихамдих, нашһаду ан ла илаха илля анта, ва настагфирука, ва натубу илейхи. Һәм инде әлхәмдүлилләһ, җәйге яллар, җәй көннәре һәм каникуллар безнең килеп җитте. Һәм ошбу каникул көннәрендә, әлхәмдүлилләһ, безнең мөслимебезнең үзендә, һәм инде якынча 17 авылыбызда, районыбызда безнең әхлакый сәламәтлек яллары уздырылачак. Һәм инде мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мөхтәрәм мөслимлеләр, авылдышлар, барыгызны да менә шушы ялларга, әхлакый сәламәтлек дәресләренә үзегезнең балаларыгызны китерүегезне һәм шунда катнашуыгызны сорыймын. Бәлким күп булмаса да бер атна, әмма шушы бер атнада алар ниндидер бер хадис, аят өйрәнсәләр, ниндидер бер хәерле әхлакый сыйфатларны булдырырга тырышсалар, әллә бу хәерле һәм матур түгелме? Һәм шуның өчен инде менә икенче атнадан 20-сеннән алып 26 июньнән алып безнең 17 авылыбызда иншаалла үтәчәк әхлакый сәламәтлек яллары, шуларда катнашыйк. Ә инде 27-сеннән алып 3 июльгә хәтле безнең Җәмигъ мәчетендә, Мөслимдә балалар өчен уздырылачак әхлакый сәламәтлек ялларында катнашыйк, ашыгыйк, үзебезнең балаларыбызны шунда кертергә, катнашырга тырышыйк. سبحانك اللهم وبحمده نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليه